1986 yıllar перестройка, демократизация, Горбачев шырында матбугат иреге бириле көпмедер әйме. Һәм татар милли хәрәкәте, һәм татар халкы уянып, мәйданнарга чыга. Бүгенге хәлебез белән риза түгелбез, әйме. Татарстан тассир буларак хукукларыбызны тулысынча тәэмин без бәйсезлек таләп итәбез дип татар милли хәрәкәте мәйданнарга чыгылды, ирек мәйданнары тутырып 100 мең кеше мәйданнарда нәрсә таләп итте, тигез хукук таләп итте. Таләп итте бәйсез дәүләт, әлбәттә. Һәм 1990 елның 30 августында Татарстанның суверенлыгы хакында декларация кабул ителде. Декларация белән генә нокта куелмады билгеле. 1992 елда 21 март көнне Татарстан референдум үткәрелде. Татарстан статусы буенча референдум үткәрелде. Һәм бу референдумда татарлар җиңде һәм бәйсез татар дәүләте игълан итте ул вакытта. Һәм моның дәвамы булып, әлбәттә, Татарстанның конституциясын кабул итү кирәк иде.